Невыгодно много держать, а куры, они очень много кушают пшеницы. Иван Клименко бакчасында ел әйләнәсе яши, кәҗә һәм тавыклар тота. Алар белән көннәрем күңеллерәк үтәде. С курами как-то... Тавыклар кәҗәләр белән вакытның үткәне сизелми дә, иртә белән торга аларның ашарларына салам, су эчертәм. Көнем шулай эшләп үтә. Кош-корт һәм хайван асрауның уңай яклары күп. Ел әйләнәсе үз йомыркаң, сөтең, әле сөттән сыр да ясыйбыз ди хуҗа кеше. Әмма Россия югары судының Волгоградта яшәүче ханымны дачасында тавык асраган өчен штрафка тартуы һәм бу эшне тыюы Иван Клименконы борчуга салган. Бу мәсьәлә буенча бакчачылар да үз фикерләрен белдерә. Почему вот 10 кур я не имею права держать? А потому что другой захочет 150 и войны. Но нет, а я предлагаю ограничения вести. Вот и я за это. Ә бит бакчачылык өчен кагыйдәләр җыелмасында зур булмаган хайваннар һәм кош-корт асрарга ярамый дигән матдә юк. Иң мөһиме, алар күршеләргә кымачауламаска тиеш. Можно содержать. Бу карарга аңлатма булырга тиеш дип уйлыйм. Минемчә, 10 тавык тоту беркемгә дә зыян китермәячәк. Берничек тә тыярга ярамый. Кешеләр бит аларны үзләре өчен тота, сатарга дип түгел. Татарстанда 400 меңгә якын бакчачылык ширкәте бар. Һәр 30-нчысында кош-корт асрыйлар. Хәзер бакчаларында кечкенә фермалар төзүчеләр дә эшли башлаган. Бу әлбәттә күршеләрендә ризасызлык тудыра диләр. Соседи, значит, будут судиться. Хайван яисә кош-корт асраучы кешеләрне күршеләре судка бирсә, әлбәттә җиңәчәк. 20 баш тавык асрауда бернинди проблема күрмим. Иң мөһиме, күршеләр ризасызлык белдермәсен. Езжу, да, по другим садовым товариществам. Мин башка бакчачылык ширкәтләренә дә барып йөрим. Аларда гараж һәм зур шәхси хуҗалыклар төзи башлаучылар да бар. Әлбәттә, дачада мондый эшләр башкарырга ярамый. Бакчада тавык, куян яки кәҗә тотарга мөмкинме, юкмы? Мөмкин булса, ничә баш асрау рөхсәт ителә? Бакчачылар берлеге вәкилләре фикеренчә, бу мәсьәләгә югары суд карарын исәпкә алып, федераль дәрәҗәдә ачыклык кертергә кирәк. Түбән Кама телевидениесе белән берлектә Шулпан Касыймова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.